Hörmətli tamaşaçılarımız, qonaqxanamızga rəğim etiniz, həm mühtərəm qonaqlarımız bilan tanışdırabız. Tatarstan Kitap Nəşriyyatının Nəfis Ədəbiyyat Redaksiyası müdiri şair Gazinur Murad, həm şulay uq Tatarstan Kitap Nəşriyyatının Balalar həm Yaşüsmürlər Ədəbiyyat Redaksiyası müdiri Aysulu Qaliyeva bizdə qonaqda. İsənmisiniz? Xeyirli qarşılar. Bu yıl bik köp yazıcılarının юбилей yılları. Elbette indi bu işten Tatarstan Kitap Nəşriyyatı şiddətdə qalmasıdır. Nindi irək kitaplar basılıb шығуы kütülə. Həm indi менә монда яңагына табадан төшкән нәрдә бар сыман. Шундай гадәткә кергән инде. Гадәттә безнең язучыларның, шагыйрьләрнең, гомумән каләм әһелләренең мирасы, аларның әсәрләре юбилей мөнәсәбәте илә дөнья күрә. Моннан хәтта безнең Абдулла Тукайда шәһәмә түгел. Тукайның быел инде 130 еллыгын зурлап билгеләп үтәргә җыена безнең республикабыз һәм гомумән татар халкы. Шул җәһәттән нәшриятыбыз Тукайның 6 томлыгын, ул академик басма 6 томлыгын нәшр итә. Инде аның 4 томы дөнья күрде. Һәм без әйтергә тиешбез бу чакта әле моңарчы татар тарихында Абдулла Тукайның 6 томлык академик хезмәтенең дөньяга чыкканы юк иде. Менә ниһаять 130 еллыкка безнең галимнәребез шундый зур энциклопедик дип әйтеп буламы, бу безнең инде бу бик зур байлыгыбыз. Күрәсез, Абдулла Тукайның мирасы гомерләр вакытлар узган сайын ишәгенә тора. Әле мисында хәтта мин әйтер идем, бу 100% Тукайның бөтен язганнары да чыгып беткән дип әйтергә без кистереп әйтә алмыйбыз. Һәм бик затлы, бик зауыклы китап килеп чыккан. Инде үзенең укучысына да барып җитә. Иң кызыгы шунда, менә без инде Тукай ул иң күп басыла торган язучы бәлки нәшриятләрдә. Әмма ләкин шуңа да карамастан Тукайга ихтыяҗ шәвәгы зурдан, аның Тукайның менә бу соңгы томнары чыгып килгәндә, алдагы томнар сатылып беткән. Бу шулай бик кызык, менә Тукайга ихтыяҗ зур дигән сүз. Сатыла. Димәк, Тукайны укый безнең халык. Чыннан да менә Тукай дигәннән сабый чактан башлана бит инде китапка мәхәббәт. Менә Айсылу, сез балалар редакциясендә эшлисез. Безнең халыкта бигрәк тә җитәкчеләр арасында, сабыйлар белән эшләүчеләр арасында шундый бер зарлану кабул ителгән инде. Китаплар җитми, балалар музыкасы юк диләр. Менә бик матур басмалар чыгып килә бит. Газинур абыйны үзе булса да мактанып алсам да ярый торгандыр. Татарстан Китап Nəşriyyatында сатыла торган китапларның 70%-тан артыгы сорау булган китапларның алар балалар китаплары. Һәм шул ук юбилейлар җәһәтеннән карасаң да, Габдулла Тукайны әйтсәк тә, Муса Җәлилне әйтсәк тә, Тукайның шулай ук бездә балалар өчен китабы әзерләнеп килә. Ул бик матур бүләк басма булырга тиеш инде, берничә китап чыктан торган. Муса Җәлилне әйтсәк тә, Хади Такташны әйтсәк тә, классикларыбыздан инде һәм хәзерге заман язучы шагыйрьләренең китаплары шулай ук әзерләнә, шулай ук басыла. Балалар әдәбияты ул бит инде әдәбият ул нәрсә ул? Әдәп дигән сүз, тәрбияләү дигән сүз. Без балаларыбызны китап белән тәрбияләмәсәк, башкача тәрбияли алмыйбыз. Без аларны китап белән тәрбияләмәсәк, безнең балаларыбызны телевизордагы мультиклар, шул ук машалар, шул ук лунтиклар тәрбияләячәк. Аның соңгысы ярый әле, шул ук Маша и Медведь мультфильмын аның бит инде әйтәләр психологлар. Баланың шәхсен җимерә торган дип әйтәләр инде аны. Ул талашырга өйрәтә, ачуланышырга өйрәтә, әшәкләнергә өйрәтә. Без шушы китаплар белән әлеге бушлыкны тутырмасак, шушы китапларны көн сайын бирмәсәк балаларыбызга, алар белән башка әйберләр шөгыльләнәчәк. Инде менә Татарстан Китап Nəşriyyatı үз максатына ирешә, китапларны чыгара. Хәзер әти-әниләрнең бурычы шушы балаларны әлеге китапларны укырга өйрәтү. Балалар турында китаплар, балалар турында сөйләшкәч, безнең менә нәкъ сезнең нәшриятта чыккан Фәйрүзә Мөслимованың Бүләк дигән китабы хакында видеоязмабыз бар. Әйдәгез, сезнең рөхсәт белән шуны карап китик, аннан соң әңгәмәбезне дәвам иттерәбез. Фәйрүзә Мөслимованы без күбесенчә йөрәк түренә үтеп керә торган лирик шигырьләре аша беләбез. Хәзер ул мәктәп укучылары өчен дә үз кеше. Чөнки шагыйрә аларга зур бүләк әзерләгән. Кызыклы шигырьләр, мавыктыргыч әкиятләр туплаган бүләк җыентыгы Фәйрүзә ханымның балаларга һәм яшүсмерләргә атап чыгарган беренче китабы. Безнең иң зур бүләк сәхифәсе аның белән беренчеләрдән булып танышты. Сабантуй газетасында
Мен өзім ялқында эшлим бит инде. Ильяс Гиләҗетдинов дигән егет бик күп фотолар бирәдер балалар тормышыннан. Бик матур, шундый пейзаж белән, шундый эчтәлекле, шунда эшли торган Фәридә Вагызова менә шу фотога берәр матур шигырь язмассыңмы икән дип. Мин инде шундый рәсем асларын аларга шигырь белән дөресен әйткәндә. Ул инде үзеңнең хыялыңны да баета, шул балаларны ничектер күрәсең менә шу шигырьләрдә. Шул вакытта мин байтак балалар өчен шигырьләр яздым. Алар монда кирип киттеләр. Китапка тупланган шигырьләр балалар һәм яшүсмерләр тормышындагы кызыклы вакыйгаларны, маҗаралы хәлләрне үз иченә алган. Ә бүлекләр балаларның яше үсә бару тәртибендә төзелгән. Мәктәпкә барам ашыгып, яктырмаган әле көн. Кышын кояш сын чыкса да, кичекми шул дәресем. Ә кемнәрдер инде әнә барып җиткән дә тауга, портфельләрен читкә куеп, ярышып чанашуа. Сыйныфташларым лабаса, Илсинә белән Илдар, туктамыйча ничек түзим? Кем йыгылыр, кем узар? Мин дә шуып төшкәләдем, утырып портфелемә. Аңга килсәк, исләр китте вакытның үткәненә. Балалар дөньясы бит ул бик матур дөнья. Шуңа күрә ул дөньяда менә матурлык күрсәтәсем килде. Аларның менә үз тормышын шундый матур итеп күрсәтәсем килде. Аларның үсәргә омтылуларын, киләчәк турында хыяллануларын, үзара мөнәсәбәтләрен, кызлар белән үзара мөнәсәбәтләрен, кызлар белән кызларның, малайлар белән кызларның мөнәсәбәтләрен үзара, аларның барысын да матур итеп күрсәтәсем. Аларны әхлаклы, менә шундый якты күңелле балалар итеп тәрбиялисем килде шушы шигырьләрем аша. Бу шигырьләрдә минем ямьсезлек юк дип әйтер идем. Гаҗәп хәлләр, мәзәк хәлләр адым сайын дөньяда. Әкият иш булар миңа кагылмас дип уйлама. Әкият түгел, чын барлык. Шул исемдәге 4нче бүлектә шаян һәм балаларча җиңел тел белән язылган кызыклы сюжетка корылган әкиятләр тәкъдим ителә. Балалар үзләре дөньяны өр-яңадан ача. Алар без күрмәгәнчә күрә дөньяны. Менә шулай итеп язар өчен балалар белән аралашырга кирәк. Аларның хыялларын күрергә кирәк, сөйләшергә кирәк. Әйтәм бит, менә үземнең балаларым үскәндә, мин алар дөньясына керергә тырышадыр. Менә хәзер үземнең оныкларым дөньясына керергә тырышам. Алар дөньяны бөтенләй башкача күрә. Без инде дөньяны ачып бетергән, менә бездә ниндидер бер шаблон бар уже. Дөньяны кабул итүдә. Ә балаларда әле андый шаблон юк. Катып калган шундый катып калган фикерләр әле аларда юк. Алар үзләренчә хыяллана, үзләренчә ача дөньяны. Менә шул шиксез балалар дөньясына үтеп кирип, анда үз кеше булу өчен өлкәннәргә саф күңелле, бераз хыялый һәм могҗизаларга ышанучан булырга кирәктер. Фәйрүзә Мөслимованың «Бүләк» дип аталган яңа китабы мәктәп укучыларына чыннан да зур бүләк булачак. Күрәбез видеоязмадан да күрдек, балалар өчен китаплар байтак. Менә шушы хәзерге заман балаларын кызыксындыру максатыннан интернет, электрон китаплар буенча да шул юнәлештә дә эш башкарамы нәшрият? Әлбәттә. Минем әйтәсем килә, китапны кәгазь вариантта укуы кызыграк, ләкин инде аны гаджетларга куып кертү юнәлешендә дә эш башкарыла. Татар әдәбияты үзәге дигән портал оештыра. Ул порталда безнең интернет кибеттә булачак, анда онлайн китапханәдә булачак, аралашу мәйданчыгы да булачак. Ул быел киләсе елга 2 ел дәвамында кулланышка кертелергә тиеш. Әлеге китапханәдә безнең гаджет ярата торган балалар гына түгел, гомумән бөтен дөньядагы татар халкы кирип, онлайн китапханәдән китаплар укый алачак. Алар анда PDF форматта эленә. Нәкъ шушы китап аны электрон вариантта сатып алырга да була, үзеңә йөкләп алырга, яздырып алырга инде үз компьютерыңа, бушлай анда кирип укырга да мөмкин. Димәк, замана белән бер адымда дигәнсез. Владимир әфәнде, менә журналист кеше киләчәккә планнар турында сорамаса дөрес булмый, бу изге бер вазифа. Шуңа күрә алга таба ниндирәк басмалар өстендә эшләячәксез? Әлбәттә, Тукайның варислары да ынтылыга тиеш түгел кашанда. Тукайның эшен дәвам итүчеләрендә мирасы һәр вакытта дөньяга чыгып тора тиеш, укучылар кулына барып ирешә тиеш. Бу җәһәттән минем куанып ирештирәсем килә. Ниһаять, бик узак еллар талпынудан соң безнең Адлев Тимергалинның милләт сүзлеге басыла башлаячак. Быел Аллаһа бирсә, аның 90 табаклы, инде 2 кеп чыкканлыгы, 90 табаклы беренче томы дөнья күрә дип шанабыз, иншаллах. Аннан соң әйткәнемчә, безнең инде классикларыбызда шул нигездә
юбилейлер мөнәсәбәтенә белән дөнья кояның китаплары гадәттә ничек шулай кабул ителгән инде ул. Ихтимал дөньяда шулайдыр. Әйтик, менә безнең Тукайның хәзерге варианты кебек итеп, Тукайның бүгенге турыдан-туры дәвамчысы итеп саный торган Мөдәррис Әгълам, ул кызганыч 20 ел дәвамында китап нәшриятында аның бер нәрсәсе дә басылмаган шигырьләр. Әгәр дә бик яхшы, зур талант иясендә 20-30-40 ел чыгармыш торсаң, аның исеме үзеннән-үзе онытыла, буыннар алышына, үзеннән-үзе онытып китә. Шуңа күрә алар һәр вакытта күз уңында булырга тиеш безнең. Әйтик, Саҗид апа Сөләйманова шулай җирән милашма, без инде классик итеп танырга, әйбәт хатыр арасында шагыйрь. Әмма ләкин менә ихтияҗ итмәгәнме 20 ел дәвамында аның да китабы дөнья күрмәгән. Аллаһ бирсә, менә шу юбилейләре уңайнан икесенең дә саллы-саллы китаплары чыга дип шанаттырабыз. Аллаһ бирсә, бик зур шагыйрьбез безнең Харас Аюп. Ул китап нәшриятында да озак еллар хезмәт кылган кеше безнең шагыйрь. Менә аның да бер юбилее 70 еллыгы. Шушы уңайдан шулай аның турында бик кызыклы истәлекләр китабы дөнья күрәчәк. Менә шулай итеп Эш бара. эш бара. Һәм эш күп. Һәм эш күп. Без инде Аллаһ бирсә, буларның барысында үзебезнең укучыларыбыз, китапның кадерен белгән укучыларыбыз хuzuruna ештеребез дип. Иншалла шулай булсын, кайнарлык белән шулай сөеп эшләргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт Рәхмәт, килгәнегез амин. өчен. Чынлап та китап күңел көзгесе, бернинди электрон китаплар да менә шушы чын китапларны кәгазь исенә алыштыра алмый. Шуңа күрә сезгә бу эшегездә уңышлар телибез. Һәм инде тамашачыларыбыз да китаптан аерылмас дигән өметтә калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта Татарстан китап нәшрияты вәкилләре шагыйрь Газинур Мурат һәм Айсылу Галиевалар булды. Алар белән саубуллашабыз. Тапшыруыбызны дәвам итеп, һава торышы турында мәгълүмат бирербез.